Менә ашауга мәхәббәт каян килә? Безнең Акбай дигән этебез бар, менә шулай эчпишмаклы аламда Акбайма дип атам, бер термос эчпишмакны Акбайга ташладым мин. Син бит тумышың белән Мамадыш районыннан. Бездә кияүләр дә җиләк җыя дип әйтәм мин. Менә 1000 сумнан гына алсам да 8-9 мең. 10 мең акча эшләп алар, бик күп эшлиләр. Безнең авылда балалар айфоннарда йөриләр. Шушындый изге эштә сүгүчеләр дә бармы? 2 ир-ат бар, хейтерлар инде бу. Аларны өчердем кара спискка. ВКонтактеда авыл халкы, Инстаграмда шәһәр халкы. Әлфия Авзалова киләдер. Хәмдүмә Тимергалиевалар безгә килеп, безнең идәндә яклап чыккан кешеләр алар бөтенесе. Хәерле көн, исәннәрмесез, кадерле дуслар? Әйтче дә әйтер сүзе булган кунак бар. Бүген бездә кунакта сез аны беренче чиратта әйтче кысаларында NK табыны сәхифәсенең инде алып баручысы, даими алып баручысына әйләнгән журналист, блогер һәм иң мөһиме минем якын достым Гөлгүнә Шихапова. Гөлгүнә, хәерле көн. Хәерле көн, Ленар. Журналист, блогер, алтын куллы хуҗабикә, Татарстанда иң тәмле кыстыбый пешерү остасы, ир хатыны, 2 бала әнисе. Әйтченең бүгенге кунагы Гөлгүнә Шихапова. Мамадыш кызы кичкенә чагында Чаллы белән Казан арасында урнашкан атаклы кыстыбый базарында камыр ризыклары сатып көн күрә. Үзәгемә үткән сай кичү базары дип искә ала шул чорны Гөлгүнә Шихапова. Әмма шул авыр еллардан һәм хәлләрдән соң да ризык пешерүдән күңеле кайтмый аның. Гөлгүнә Шихапова әзерләгән бәлешләргә республиканың билгеле шәхесләре, атаклы артистлары, җитәкчеләре дә югары бәя бирә. Мәктәп яшеннән иҗат дөньясына кирип чума, әмма журналистикага урау юллар аша килә. 2003 елдан Ватаным Татарстан газетасында эшли. Яшәешебезнең иң катлаулы өлкәләрен үз эченә сыйдырган социаль мәсьәләләр бүлеген җитәкли. Республикада авыру балаларга ярдәм йөзеннән хәйрия концертларын оештыруда актив катнаша. Менә без монда шундый шәйләп, матур гына атмосферада, шартларда утырабыз. Башлык инде менә ашаудан, чөнки безнең тамашачылар, безнең бәлки уртак аудиторияда бардыр. Ләкин менә безнең әйтче проектына кушылучылар сине беренче чиратта алтын куллы хуҗабикә буларак белә. Менә куймак та пешердек, мич куймагы, кыстыбый, менә ул камыр ризыкларны һәм гомумән менә ашауга мәхәббәт каян килә? Ул һәр хатын кыз ашарга пешерә белә торгандыр инде. Пешерергә тиештер инде ул. Мәхәббәт ул тора бара гына килә. Яшь вакытта нәрсә пешерәсе килми. Гаиләң булгач, гаиләңне, балаларыңны дөрес итеп баштасың килә, үзең пешерә баштасың килә һәм нишләптер үзеңә ышаныч күбрәк бит инде. Иреңә дәгән үзең пешерә баштасың килә. Аннары бит мәкаль дә бар, ирләрнең йөрәгенә ашказан аша юл дип. Игә туры кайта торган була, ашауны сагынып кайта торган була. Шаярып кына әйтәм инде. Булай инде һәр хатын кыз үзе пешерәдер инде. Татар хатын кызлары бигрәк тәген. Белүемчә, Гөлгүнә, син бит тумышың белән Мамадыш районыннан һәм безнең тамашачылар, кемнәр Татарстанда яши белә торгандыр, Чаллы белән Казан арасындагы атаклы, менә аны сез дөрес итеп ничек әйтәсез? Аның төп дөрес атамасы ничек? Бездә Сайкишү базар дип әйтәләр. Сездә Сайкишү базары. Аннары Кыстыбый базар дип әйтәләр. Аны кемдер пирожки базары дип тә атый, зеленая стоянка. Үзен сүзенең кыскасы менә бөтен Татарстанны ашатып тора торган шундый бер нокта бар. Һәм син дә бит инде кичкенә чакта шунда кәсеп иткәнсең, анда бит инде менә дөрес әйтәме? Акча эшләгәнсең бит инде шунда. Ничек булды ул? Йөрәккә төшкән базар дип әйтәсем килә мин аны. Чөнки безнең бит инде менә шул базарда бөтен тормышыбыз барды. Үй саласы булсаң да шул базар, машина аласы кеше дә базарда сатты. Әлбәттә анда менә нәрсә бар шуны саттык. Без инде җәйгә чыгуга ук җиләк җыя башлыйдык. Әле ул кызарып та бетмәс иде, инде без аны шунда ук менеп сатырга кирәк. Бездә хәзерге вакытта дагы авылда кыстыбыйлар, пирожкилар сатучы кешеләр кимеде инде. Теге атаклы Кыстыбый базарын ачкан апалар, мәрхүмнәр үлеп киттеләр. Син аларны беләйеңме әле? Мин аларны беләдерим. Сезнең авылныклар Безнең авыллар Хатира апа, Муллахметова белән Мәҗидә апа Насыйбуллина ачкан. Ул вакытта безнең янда теге М7 трассасын төзегәннәр микән инде, нәрсәдер булган. Юлда ватылып КАМАЗ калган. Ул трасса төзегән вакыт булмагандыр әле, күптән инде бу. Шул ватылып калган кыш көне пробка вакытында, буран вакытында машиналар туктаганда шунда Хатира апа ашатырга чыккан дип беләм. Алар чыкканнар шушлай кыстыбый пешергәннәр бугай. Юк, ул вакытта бәрәңге пешергәннәр һәм тузлы кыяр алып чыкканнар, нишләптер шулай алып чыкканнар. Бушка түгелдер бит инде, акчагадыр бит инде. Бушка дип ашатканнар алар аны. Ул вакытта акча саны мөһим булмаган. Ул
Кемдер биргән инде аңа шәйләр шерткәннәр, җылы шәйләр шерткәннәр. Гомумән безнең авыл кешесе бик ярдәмчел, ул бушка да ошаткандыр. Аннары инде әкренләп сата башладылар. Шунда берсеннән күреп берсе чыгып, берсеннән күреп берсе. Ул вакытта башта инде кыстыбыйларын салырга сумка да юк инде, чиләкләргә төреп, шулай дип саталар иде. Хәзер инде ул барыбер, әле хәзер дә ул кешенең тормышын шундый яхшырта торган урын. Менә бездә кияүләр дә җиләк җыя дип әйтәм мин. Чөнки безнең якка кияү булып төшкән егетләр дип әйтим инде. Алар җәйге ялларын җиләк вакытына туры китереп, гаиләләре белән саталар. Бездә җиләк вакытында бер кеше бер-берсен күрми. Менә дөньясын онытып чаба. Әле ул бездә шундый кызык әйберләр күп. Иртән торасың, кеше барганчы барасың, үзеңнең генә урының була. Кешегә күренмисең, кешегә әйтмисең, менә шулай итеп бар инде анда. Теге ир төркем кешеләр, бер-ике кешеләр жүреп, һәм менә мин аның тәрбияви ягын күрәм. Бер яктан эшкә өйрәнәсең, икенче яктан акчаң кадерле була. Менә уйлап кара, әле менә үзең тапкан акчаны бетерәс килми. Бездә кичкенә балалар да шушы җиләк сата. Менә минем быел икенче буын сеңлемнең беренче класска бара торган кызы һәм 9 яшьлек малае җиләк җыйдылар. Аларны әниләре үзләре белән трассага алып чыгып, саттырды. Акчаны үзләренә биреп барды. Балаларның. Ул безнең электән дә шундый әйбер иде. Балаларның үзләренә акча биреп. Без үзебезнең инде шактый ничәдер класста үзебез кием алырлык акча эшлидек. Безнең авылда балалар айфоннарда йөриләр. Безнең балалар шәһәрдән ким яшәмиләр. Алар инде бик заманча киенеп, матур итеп киенеп, ясанып, укытучылар кыяфәтендә йөриләр бездә балалар. Мин шаккатам. Чөнки алар үзләре эшләп ала, үзләре. Гөлгенә, ул хәзер җиләкнең бәясе күпмедән йөри? Менә бу быелгы җәйдә күпмедән сатыла? Быелгы җәйдә дә, узган җәйдә дә җиләк бәясе бик кыйммәтләнеп китте. 5 литрлы җир җиләге 2500 иде. Аны алалар, аны башта алалар. Беренче чорларда аны бик алалар. Аннары инде чөнки аны беренче чорда берничә кеше генә сата. Ул китә инде, ул вакытта сатыла, 2000гә төшә, 1500 төшә ул. 1500нан да төшми. 1500 бик әйбәт акча авыл кешесенә безнең авылда көн узынга тормышыңны алып барып, эшләреңне эшләп тә иртә белән бер 3-4 чиләк җиләк алып кайтып була. Бу ничә литр чиләк турында сүз? Менә 5-4 чиләк. Мәсәлән, мин иртә белән барсам, 10 литр алып кайтам. Ак чиләк белән. Аны инде чиләкләргә бүлгәч 5 литрлы 4 чиләк. Кичке якка чыксаң да шушылай бит инде. Менә 1000 сумнан гына алсаң да 8-9 мең. 10 мең акча эшләп алар, бик күп эшлиләр. Ләкин бөтен кешенең дә бит сабырлыгы җитми, Гөлгенә, менә шулай. Өйрәтә ул Ленар тормыш. Сабырсызлыксыз кеше менә җиләк җыя сабырлыкка өйрәнә. Чөнки бу моңар он салмыйсың, май салмыйсың, бәрәңге салмыйсың, табигать биргән нигъмәт. Һәм менә шуны җыеп сату бик зур эш. Әлбәттә, теге җыя алмаган кеше сатып ала. Авылдаш сатып алган чираклар да бар. Син Гөлгенә әйттең бит, йөрәккә үткән, үзәккә үткән шушы эш дибем әни өчен. Ул бит инде анда карыйсың, апаларым бик бәхетле. Килегез, кил дип кенә дип авызлары йырылган. Хәзер генә бик матур ул. Без кичкенә чакта 11нче класста укыганда менә минем әти белән әни йорт җиткезә башладылар. Анда акча җитми инде. Колхозлар юк инде ул вакытта, әти укытучы. Акча кирәк. Безнең түшәм сояклар аларга да акча кирәк. Гел үй салабыз без дия торганнар инде. Менә шунда мине дәгән мәҗбүр итеп иш максатырга мендергәннәрен хәтерлим. Ул шундый бастырып куйдылар, 15 сум иде ул вакытта иш бәясе. Ишмакның үзен кем пешерде, синме, әллә әниеңме? Аны әни пешереп биргәндер. Бер дә пешергәннәрне хәтерләмим. Шунда сатырга мендем. Туалетка бара торган юлга бастырып куйдылар. Аны кем бастырды сине? Миңа әйттеләр, менә шунда басып тора дип индеме. Минем хәзерге акылым аңлый аны, туалетка баручыга ишпишмак тәкъдим ит, чыгучыга тәкъдим ит, каянда куллар җуулар инде. Сата алмадым кыскасы. Мин моны кайттым дагын. Капканы ачып керүгә безнең Акбай дигән этебез бар, менә шулай ишпишмаклы алам да Акбайма дип атам, бер термос ишпишмакны Акбайга ташладым мин. Әниң бәреп үтермәдеме? Әни белән әти күргәндер, но мине бүтән базарга йөртмәделәр, минем иң зур бәхет шул булды. Һәм мин һәрвакыт сорыйдырам, чит илгә киюгә китсәм ие. Менә шу базар ул нишләптер акча кертсә дә ул күңелгә тигән әйбер иде. Кышкы салкыннары бар. Ул вакытта бит инде хәзер ул тәртип белән бастылар, матур итеп торалар. Элек бит булай, машина килә жүгерәсең. Чәй, кофе дип әле бер заман мин кофе да сатып җөрдем термос белән.
Bir апа бара үч пишмак белән, bir апа бара кыстыбый белән, син буларга кофе белән иярәсең. Бала бит инде, бала дибен үсмер. Син теге ыжгырып торган күрше авылдагы әллә кем апаң, син кофеңны предлагаешь, шулай әйтә инде, bir кофе ди. Теге синең bir кофеңны устарак апалар уже кофесын салып килгән була. Син bir кофеңа булай тор ятканда, ул кулына тоттырып куядыр. Менә шундый, мин андый битар теге гаделсезлекләр белән эшли алмыйм мин андый җирдә, шуңа күрә әзрәк кенә саттым. Дөрес минем сеңлем бик оста сатты, миннән чыкмады ул. Үзара менә ызгыш-талаш сатучылар арасында еш килеп чыга иде. Бар иде. Дошманлашып беткәннәр әле үзара. Пишмаклар да ышадыр, кофелар да ышадыр. Тавышланып, әле дә минем шул базарда йөре бер күңелемә тигән апа бар. Ул апа инде картайып беттемне. Олга кирип сатадыр. Менә шул олга кирип сезләнеп, олга кирип сату, бала-чагага санап, бала-чаганың да иде тиен искитеп тора бит инде, сатып төшерергә кирәк. Менә шундый берләр бар иде. Ләкин менә шуннан соң да менә ашауга, ризыктан ничек күңелең кайтмады Гөлгенә? Белмим, менә теге аеруча бәлеш пешергәндә күңел тынычлана, рәхәт булып китә. Менә камыр ул тынычландыра инде, камыр ризыгы. Аннары уңса да рәхәт бит инде, пешеп чыкса да бик рәхәт. Уңмаган шакларың буламы синең? Уңмаган шаклар юк инде хәзер. Тырышабыз инде барыбер теге иң мөһиме камырга майны жәлләмәскә, кызганмаска һәм сыйфатлы май салырга кирәк. Әгәр син сыйфатлы май белән сугына бутасаң да, бер дигән синең кабартма барлыкка килә. Минем фикерем һәм мин шулай пешереп караганым да бар. Әйтик, мәсәлән, җылы сөт, әзгәнә май, тоз, sütkene песок салсаң даган, дрожжи сипсәң инде салсаң sütkene, пышный гына камырлар, кабартмалар барлыкка килә. Менә син Гөлгенә иҗат кешесе буларак әйтә аласың, менә ашау тирәсендә кайнашу һәм гомумән ашарга пешерү, ул иҗат процессы белән тиңме, әллә ул менә синең өчен аерыламы? Менә кайсысын нидерәк хисләр сиңа китерә? Бер төрле. Иҗат кебек, әлбәттә иҗат кебек дип инде. Менә ул журналистика бик барып та бетмидер. Бәлеш пешерүләр, мәсәлән, анда бит инде куллар белән эшлисең, бизисең. Журналистикада бәлеш журналистикада арып кайткан, гәҗиттә эшләп арып кайткан кешегә камыр пешерү ял. Мин шулай дип. Бу инде эшен төрләндерәсең булып чыга. Берсенә ялгып китсәң, ялгып. Гомумән менә мин эшне төрләндерү яклы. Миңа күп кеше гаҗәпләнә. 2003 елны Ватан Татарстанга практик үтәргә килгән кеше бит мин. Һаман шунда эшлим, мин Ватан Татарстан туйдырмады. Мин аннан һаман яңалык күрәм. Мин әйтәм бит, редакторлар киләләр, китәләр, төрле кеше белән эшлибез һәм төрлесеннән төрле тәҗрибә алып калабыз. Төрле әйбер алып калам. Һәм мин шуңа күрә журналистиканы бер урында утыру дип кешеләр әйтерләр име, бер урында утыру дип. Мин бер урында утырам дип санамыйм. Чөнки мин аны һаман да төрләндерәм. Менә минем бит инде бәлеш пешерүем дә бар, кыймак пешерүем дә бар. Аннары әле мин кайбер ханымнарга танышларым бар инде минем. Мантыйлар, ишпишмаклар, пилмәннәр бөгеп, аларны катырып туңдыргычка куеп, шулай итеп та килолап бирәм инде, ул кешеләргә сатканым бар. Ала торган айрым кешеләрем бар. Менә шул да тынычландыра. Ул бер ял көнне рәхәтләнеп ял итеп шуны әзерлим инде мин. Журналистиканы төрләндереп була дим инде. Кеше бит инде 5 ел сайын психологлар янәсе журналыштыра, шулай инде. Мин менә ул психологларга гомумән фикерләренә каршы, хоть мине бу уемнан миңа теге әйтүче бар, син шулшы яшьтәге ханым, шундый сүз әйтеп торасың, дөрес уйламыйсың дип. Минем үз фикерем. Минем өчен тормыш психолог булды. Язмышым, тормышым психолог булды. Безне тормыш өйрәтте. Хәзер генә модны ул. Мин аны акча эшләү чыганагы дип саныйм, психологка, психиатрга бару дип. Гомер буе психиатрны дугалар давалаган кеше күңелен. Һәм менә бу психологлар ничек инде синең шәхси тормышыңда, мәсәлән, психолог казына һәм ул синнән яхшы белә. Әле белсәң, Ленар, ул психологларның күбесе аерылган. Алар семейный психолог булып торалар. Менә ул тоже акыл өйрәткән. Ул бит менә һәрвакыт мин хәзер шушы яшьмә җиткәч уйлыйм, яшьлек инде ул яшьлек өчен бирелә. Аталаныр өчен, кирәкмәгәннәрне эшләр өчен, бераз гына аннары акыл керә. Менә хәзер минем вакыт инде тормышны аңлар өчен бирелә. Һәр чорны кабул итәргә кирәк, дөрес итеп. Менә намазга килгән диләр. Ул инде менә шул тәҗрибә белән киләсең бит инде. Тормыш үзе психолог дигән фикердә.
Ну, дөресен әйткәндә, Гөлгенә, мин мәсәлән үзем психотерапевт белән эшли торган кеше. Шуңа күрә менә мин аның белән эшләп нәтиҗәсен күрәм дип әйтәм. Шуңа күрә менә Малышева да әйтә, психолог белән психотерапевтны аерырга кирәк. Менә психотерапевтлар алар нәкъ менә медицина белгечлеге алучылар, авыру. Психологлар дөрестән дә алар мәсәлән бер айлык курслар үтәргә мөмкин дә һәм авыз тутырып менә мин психолог дип әйтәм. Менә әйтәм үз тәҗрибәмнән әйтәм, алам барыбер аера белергә кирәк психолог белән психотерапевтны. Бөтен табиблар да шулай ук. Бар булдыклы хирурглар мәсәлән, әйме, башка төрле бар булдыксызрак. Менә психотерапевтлар инде шулай ук тора. Психотерапевт белән безнең матбугат көнендә шулай танышып китеп, минем очрашканым булды. Но алар да бик теге дөрес итеп кеше турында фикерен әйтәр. Менә дөрес әйттең син, алар медицинаны белә һәм алар авырулар белән эшли. Бәлки инде кайбер чакта менә панический атакасы бар кешенең. Менә миндә панический атакалар дип. Менә миндә шулай бар, менә кая барырга белми, күңел төшенкелеге бар. Ул очракта үзеңә бикләнмичә психотерапевтка бару әйбәт. Но безнең менә Татарстанда татарлыгыбызда андый врачларга бару бит әле ул куркыныч нәрсә кебек. Җүләр диярләр, шотка куярлар диләр. Шуңа күрә андыйга барып җитәргә язмасын менә мәсәлән. Барыбер дә ул тормышны дөрес кабул итеп, аңлап яшәсәң, әкренләп ул әйберләр бетә. Атакалар, психический атакалар да бетә. Без бит инде үзебезнең башыбызда төрле уйлар уйлап чыгарып, үзебез юктан борчып йөрүчеләр. Менә бер очырга кирәкми, аңларга кирәк. Ул бәлкем башындагы тәртипсезлектән килә. Әгәр дә бөтен нәрсә рәт-рәт тәртипкә салынган булса, дөрестән дә берни инде атакалар булмый. Менә хәзер генә аңлый башладым, әйтәм бит шушы врач белән эшли башлаган. Минем яшемә җиткәч, син шук булган икән бу проблемалар дияшәксең. Гөлгенә, барыбер бу сорауны бирмичә кала алмыйм, журналистикага ничек килдең? Аңлыйм, бик баналь сорау, ләкин менә безнең тамашачылар белергә тиеш. Син тик торганнан гына блогер булган кеше түгел бит. Бар безнең дөрестән дә менә блогерлар каяндыр, уйламаган җирдән килеп чыккан башка төрле өлкәдән һәм көлкеле рилслар төшерүчеләр. Менә син бит инде профессиональ өлкәнең үзенә күрә бер дәвамы бит ул блогерлык, әйме? Менә шул нигезе журналистика. Каян ничек барлыкка килде? Журналистикага килү мәктәптә укыганда бит инде бер бала була. Мәктәптә чараларны язып торучы минем мәрхүмә укытучым бар, Илюза апа Зайнуллина. Алтын каләм дигән түгәрәктә өйрәтте. Бу инде безнеңчә хәзер утырабыз, без алтын каләм түгәрәге дибеме? Алтын каләм түгәрәге түгел инде ул. Сочиние яза белә торган бала дип атала инде ул. Мин шулай мәктәптә булган чараларны язып торадыр инде. Бер заман әле әйтим әле менә бу тапшыруны бәлки карар авылдашларым да. Шуны минем исемнән яза башладылар Татарстан яшьләренең 13нче баганасына. Шулай да эләкте бит миңа. Шунда мәктәпкә чакырып, кайсыдыр фәннән аттестатыма 3 дә куйдылар минем. Мин язган булып чыктым, но мин чынлыкта мин язган кеше түгел идем. Менә ярар, мин әйтәм, 2 эшлем бар аттестатта. Мин әйтәм булсын. Мин әле бу аттестатыма әллә кая барып җитәм дидем. Менә теге мәктәп директорына ачу килгән икән инде ул вакытта, хәзер хәтерләмим төгәлгән, но ул теге язма нәрсә турында дисең, 13нче шул мәктәп турында инде. Мәктәптә, ләкин син язмадың. Мин язмадым. Исемеңне күрсәтмәгез дигәннәр дә, мин дип уйладылар инде. Әтиемдә укытучы булгач, әтиемә бик кыен булгандыр. Хәзерге вакытта аңлыйм, иң авыр әтигә булган инде бичаракаем. Мин аны инде уйыма да кертмәгәнмен, яшьлек белән узганда киткән. Шуннан журналистикага барам ди, минем әтием исән. Инде ул вакытта укытучы булып эшли, 11нче класска килгәч яздырып алдылар, кем кая бара дип, бу декабрьләрдә. Мин яздым тутырып Казан дәүләт университетының журналистика, психология, социология бүлегенә дип. Укытучылар язды алып китә, шуннан әти кергән. Кызым, ничек син шулай әти өчен инде ул гади генә укытучы өчен зур әйбер булып тоелгандыр инде. Язмыш шаяруы безнең өчен бик авыр әйбер булды, хәсрәт булды. Мартның 27-сендә каникул вакыты әти укытучы иде, ниндидер җыелышка барган, шуннан кайтканда без әйтәм бит исоладыр як, түшәм сыяклар алган вакыт. Әти инде такталарга акча бирәм дип шул апалар урамына төшкәндә, элек бит басудагы пешәнне тракторга тартып кайту бар иде. Син белмисеңдер инде. Тракторга өстерәп алып киләләр дә, яп кайтып куялар тегени белән. Чүмәләсе белән инде. Бунт дип аталар безнеңчә бунт. Шуннан әти шунда аягы таеп китеп трактор астына кереп фаҗигале вафат булды. Минем әтигә 39 яшь кенә иде. Безгә миңа 17, сеңлемә 16, энемә 9 яшь. Без шулай кичкенә калдык. Кичкенә дип инде мәктәп бетергән. Бик зур хәсрәт булды. Мин әти үлгәнче 11-не бетергәндә мәгърифәт гәҗитендә булачак журналистлар клубы дигән
рубрика барадыр, үш язма язасың да, журналистика бу кірелі үстінлік бере тұрған әйбір бар еді. Шунан 2 язмамы яздым да, әти өлгеш, мен әти қызы, әти өлгеш менің аяқ астынан тұрмыш жемірілді, бекшеттен. Олаға шүкір, мен туры юлда қол алдым. Тегінде маңдай әшәкіліклер әкіріп кетмәдім. Мен һәр вақытта әти қорап тұра, гүшой деп, әти нәрсе ейтір деп, жетмәсе бетінде оқытушылар коллективі әтейімні білелер. Мен шой деп, исен сауғана оқып шақтым да, шунан мені туғанларым алып кетті шоллыға. Кебетшеге оқыра кірдім мен, Сидоровкада 49-шы техникум. Кебетшеге бейбет оқыттылар анда. Мені білесің, менде ол вақытта да ишат болған еді. Бізді бұл құшеттан бір апа оқытадыр. Салимова дегенме, Салимовна дегенме. Бұл құшеттан гілбішлейді. Мұның әнесінің туған күніне шығыр yazып берем, юбилейға да шығыр yazып берем. Шолай тұрып шығырлар yazа. Бұл оқытушыға бішлігіне болып шақты енді. Мен анда оқып, онай оқыдым дағын. Фәнін жақшы білейдің мүсін, шығырға келе? Фәнлерінде біледірейм, бегейбетлеп үйрендім. Математика менің кішкенеде, менің оқытушылар мақтыдыр. Шығап математика сайбет дегенде. Әйбеткені бір елда онай едіме, ол 2 елда онай едіме, онайына кебетші болып кетіп бұла. Продавец, контролер, кассир деген 3 білім алып бұладыр. Шунан мен онай оқығаннан соң, ауыл кебетіне практикаға қойттым. Мен практикаға қойтқайым, кебетші сызған. Іштен кеткен, увольняться етіп кеткен болып шықты. Кебетінің іші яптылар? Кебетіні меңа берген ебетен. Менің үстімде кебет қалды. Бір жылды менде шунан әбейім әйтіп, андашлерге тұру келді меңа 1 ел. Шунан менің әбей тігі кебетші опаны кері кебетіне алырға нектен барып сөйлешті. Кетіресі бараның күлгенінің қозанға оқыра кіре дейді әбей. Мен шайтырып қозанға оқыра келген кіші. Шуннан қозанға оқыра келгешті бітәлі мен торы журналистика кірмем. Нешлептір тігі ауыл кішісіне шундай бір болған, отасыз болғаны кім олсын аны, оқшасы юғаның, оқша керек, анда 15.000 төлеулі бөлігі 15.000 журналистика деген сөз бар. 15.000, қоя мұның оқшасы болсын дебенде туғанлар. Шуннан менің біз ілік ауылда шундай бір бар ебетін ол. Өзі біздің көрші ауылының кеуінде ол мәрхум абай шул шыбық ұшына ертіп жіберділер қосанға. Мен бұларда біраз балалар қорадым. Бұл мені ветеринария академиясына оқыра кіртті бұл абай. Кіртті деймінде міне ап кірді да, аудитория кіртіп отыртты да, экзаменлар бердім де, оқи башладым. Мұнда оқи башладым, менекі түгіл енді білем, менекі түгіл ол. Нешлерге, хәтта шығыр язу кетті. Альпен Гольдның шыққан вақытығына ешілі 10 сум тұрайынды ол. 10 сум берелер, шоколад берелер. Шуай тұрып, ярты елларым оқыдым да, менің язмышыма рәхмәтлімін. Ветеринарный мен һәр вақыт айтам, біздің юлға шығып қана бір ол, аны өкінерге керекмей. Мен үрстемімді таптым. Мен ветеринарныйда иремді таптым. Анда жігітлер көбейе әлбәтті, түрлі районнан жігітлер бар е. Танышларым көбей, достарым көбей, мен нешлептір жігіттеріні яқынырақ етедірейм. Нешлептір егітлер білен сөйлешірге де рәхәтие. Әлі қамашыл пішіру, ауылдан келген бәрәңгіні тәмні дейіп ашап, жігітлеріні сыйлыдырейм енді апкіріп. Мене шындай моментлар бар, Рүстем де бәлкі. Шуңа аны да ошатқан мұндыр енді, ол да мені пішіріп ошатты беке қатырләмем енді. Шунан мен түш көрдім бетлинар. Аны ішткенің де бардыр, интервьюлар бергенім бар. Менің журналистикаға баразым келедір ебетінде. Бара алмайша қалдым, түш көрдім. Өлген әтейіне. Әтей мені 13-13-тен кабинет яғына кетіріп қойды. Көңіл толайынды бұл шырақта. Ол вақытта кім білгені 13-13 деген. Шоннан бек қаты ойланам. Мекім нешік әтей мені мұнда кетірді екен. Бұл февраль ойлары болдым екен. Ауылға қойттым каникулға, август айында ішіп отырам. Ауылда бетінде ол үстеліні гешіт білен қоплайлар. Шына гешітте қопланған һәм юлдаш гешіт ета. Юлдаш инде. Мен биян ортан аштым. Ортан ашсам, сұрау бе келген. Журналистика оқыра кіресем, документларны қоя тапшырыға екен дей. Мен мұның адресін көріп алдым бет. 13-13 кабинетқа келегіз деген. Бейтен бұл бет менім тегі түшім. Шул гешітін алып кетіп, Рүстемге көрсетем, Рүстем бейтен бұлыш меңа. Ол вақытта міне 50 қоя барған шекіліме қозанды білмейсі өтейді. Язушылар ертына бардық, башта шығырларыны көтеріп, алар айтамында түгілді. Аннары шол КФУға барып,
13-нче этажга мендек, 13-13 ишегенә килдек. Рөстәм әйтә үзең дальше карды. Ул да килгән инаңа да рәхмәт менә. Шуна ишекне шакып керсәк, Флар табы утыра торган урын булды ул. Флайт Агзамов. Мәрхүм Ул вакытта журналистика факультеты деканы иде бит. Деканы урыны җмакта булсын менә, җмакта булсын менә. Мин аңа бик рәхмәтле. Нишләптер Флар Агзамов укулары вакытында мин һәр вакыт әйтәм, чакыргыз әле мине, хотя бы аудиторияга булса да рәхмәтемне әйтәрем. Дим, оныталар чакырырга. Менә моннан әйтим әле менә. Ул мине хәзер килдем, әйтәм Флар абый дигәнемдер инде авыл баласы бит. Шуннан кирдем, мин әйтәм, минем инде бөтен материалларымны шулай дәфтәргә ябыштырып бару бар кирдем инде. Ул алды да шулай дәфтәрне. Шихапова, кайда жүрдең соң син? Без бит сине көттек ди. Охо, миңа җылы кирип китте инде. Мине бит әтием үлде. Менә шушы 2 язманы җибәрелде мин мәгърифәткә, 2-не, 3-нчесен җибәрелмәдем. 3-нчесе урынына уже әти үлгәч, минем әтием үлде дип бер язма җибәргән идем. Мин шайтып ләгәлми калганмын инде. Флар табы инде мин ветеринарда укып йөрим. Минем әйтәм бит тә сезгә күчәс килә, мөмкинме ул дим. Ул әйтә, мөмкин ди. Менә әйдә мин сиңа ай ярым вакыт бирәм ди, ведомость әләндә Татьяна Александровна дигән апа бар иде, күзлекле сары чәчле, исәндерме. Алып кирип китте секретарьяна, тегесе күзлеген былай да как так с ветеринарным кычкырып җибәрде инде. Флар табы да карап тора. Флар табы әйтә, языгыз ди. Ведомость чыгарып бирде. Ведомость чыгарып бирделәр дә ай ярым эчендә шушы бирелсәң, шу ветеринарныйда физик укыганнан кем мәсәлән монда да баргандыр инде, но бит аерыла фәннәр. Хәзер ул вакытта беләсезме, СМИның нәрсә икәнен дә белмим. Матбугатның да нәрсә икәнен әле күз алламыйм да, мин бит инде укымаган бит әле бер нәрсә инде. Шуннан бирде, ай ярым вакыт бирде. Нишләргә ветеринарда укырга җиргә кирәк. Анда укырга җирмәсәң, авыр укырга, анда тинкәңгә тияләр. Хәзер мин нишләргә? Минем билләрем авыртадыр. Үзебезнең терапевтка бардым, ярты банка бал алдым. Минем әби өйрәткән иде анда әйберләргә. Шул ярты банка балымны, ярты литр банкада бал алдым да, мин әйтәм, минем шулай күчергә кирәк. Сделайте мне справку. Бирләре авырта дип, хронический пилонефрит дип язып бирде теге апа. Шулай торып мин тегендә укырга бармадым. Монда пересдавать итә башладым инде. Разницаны бирәм инде, аерманы. Шуннан мин кызлар янына килдем, татар журналистикасы кызлар янына бер кызыктанышка кайтып китергә дип тора. Ишке җылы йөгерде. Бу китсә, мин кайтам, киләм дип инде. Ул кайтмады. Хәзер шуннан бик рәхмәтлемен мәрхүм Басирга, Нургатин Басир дигән группадашым, мәрхүм булды инде. И Манапов Миләүшә дигән кызыбыз безнең журналистикада укыган иде, Биектауныка. Ул бик булышты. Бөтен әйберне менә шул кадәр рәхмәтле мен төркемдәшләремә. Алар мине нәрсәгә монда килә инде бу дигән әйбер юк, киресенчә. Кем нәрсә өйрәтәләр, кем нәрсә булдыралар, лекцияларында биреп торалар, күчертәләр дә. Мин укымыйм әле, но булар янына килеп йөреп, дуслашып, шулай итеп разницаны бирәләм. Флар табы әйтте, өчле булса да ярый диде. Син главный бир диде. Хәзер Шайхутдинов укыттым икән сезне, основа этики. Судан Каимовның әйе укытты. Шул калды бит минем, но бик усал укытучылар диләр инде. Мин бит моны бер нәрсә белмим. Хәзер бу Мәскәүгә киткән чагы икән 3 көнгә. Минем бетә, иртәгә уже минем бетә. Шуннан Флар табы әйтте дә, мин декан ди, мин имею право ди алырга ди. Әйдә мин синнән Шайхутдинов өчен имтихан алам ди. Шулай бер-ике сорау биргән булды да, шулай итеп ведомостьны ябып, мин журналистикага күчтем. Менә бик рәхәтләнеп укып киттем. Василий абыйга бик зур рәхмәт. Менә шул вакыттан Василий абый мине ничек якын итә башлаган иде. Әлеге көнгә кадәр шундый әтине күргәндәй булып киткән Василий абый бөтен журналистиканың әтиседер. Менә әйтергә Васил Гарифуллин дөрестән дә ул филология фәннәре докторы, профессор, минем дә аспирантурада ул фәнни җитәкчем иде. Шуңа күрә Василий абый үзе дә нур чәчеп тора, менә аны барып кочаклап аласы килә үзеннән үзе. Аннары бит инде сүз уңаеннан мин бит инде үземнең әтиемнең истәлегенә авылда инде быел 13-нче тапкыр бәйрәм уздырдык. Бәйгә мин аны санын да белмәгән булганмын, санап бирделәр, 13-нче тапкыр уздырасың бит инде дип. Менә Василий абый һәр елны безнең авылга кайтып, һәр елны минем авылдашларым янында матур итеп сөйләп, шушы бәйгәне бергә уздырып киләбез. Менә шулай итеп кирип киттем. Аннары Флар табы инде
Василий абый мине 3-нче курста укганда Габделхак абыйның Шәмсетдинов янына ватанымга барып карал ди. О, митем ватаным, но безгә киләдер инде ватаным. Шулай торып киткән идем ватаным Татарстанга. Укыдым. Ватаным Татарстанның Габделхак абыйга бик рәхмәтлемен. Ул редакторга менә ул бик әйбәт редактор булды. Мен монда килдем, җәй буе эшләдем, бушка эшләдем. Ул вакытта Ислам абый Гали Әхмәтов безнең практика ни иде? Җитәкчесе. Минем язмаларыма караганда, сеңнем, чит илдә булсаң, син моның күп акчалар яңды. Күпме гонорар түләм идем, 3000. Чит илдә булсаң, син моңа күпме евролар яңды дип әйтте инде ул миңа. Шулай торып, монда эшләп киттем. Аннары инде эшлим. Миңа Габделхак абый Шәмсетдинов шундый мөмкинлек бирде. Мин ярты кайчан киләләм, шунда киләм редакциядә, ул миңа тулы хезмәт хакы түләде. Мин аңа бик рәхмәтлемен, чөнки анда тормышта авыр чорлар иде. Әтиемнең авыру апасы бар, аңа ярдәм итәргә кирәк, авылга да кайтып җиргә кирәк, акчасызрак вакытлар. Ул минем белән шулай үзенчә ярдәм итте. Һәм менә шулай киреп киттем дә, аннары госэкзаменга килдек, имтиханнар биргәндә, дипломнар тапшырганда Фуэрта абый торып, минем турыда бик матур сүз әйтеп, җылы сүз әйтеп, мин Гөлгенә өчен курыккан идем, бүтән бер өчен курыкмаган идем. Менә подводить итмәде. Мин алган бала дип, менә шундый җылы сүз әйткән иде. Менә шулай итеп журналистикага килдем дә, ватаным Татарстанда эшләп калдым. Әйтәм бит, менә бая әйтә башлаган идем. Мин үз эшемне үзем төрләндереп йөрүче бер кешедер инде. Бу мин үземне бик блогерга да санамыйм. Менә блогер дип әйттең бит әле. Блогер ул беренче урында, ул блогерлык калган кешеләргә акча эшләү усулы. Ә минем өчен ул аудитория булдыру һәм алар белән аралашу. Дөрес, мин әгәр дә барып, күреп, тәмле итеп ашап кайтсам, матур әйберләр күрсәм, мин әлбәттә билгелим, ул кешеләрне билгелим. Ниндидер миңа ташлама тәкъдим итәләр икән, мин аңар каршы түгел, чөнки бит инде хезмәт кирәк, барыбер төшерергә кирәк, барырга кирәк. Әмма теге тоташ акча эшләү урыны дип кенә атамыйм. Ватаным Татарстан журналисты булып калам әле мин, блогер булып түгел. Мин ни өчен блогер буларак Инстаграмда үземнең подписчикларымны үстереп җибәрдем дип әйтим инде. Гөлнара Ильясовна менә безнең редакторыбыз булып эшләгәндә, Гөлнара Сабирова. Сабирова, ул мине шулай тәкъдим итте, шаккаттым инде, ул миңа әйтә, әйдә әле Белдер каләмдә катнашып кара әле ди, блогер журналист буларак ди. Әмма кызганыч, анда мин күрмәгән, мин белмәгән кыз җиңде инде. Теге мин җиңүгә дә өметләнмәдем. Әгәр минем җитәкчем мине тәкъдим итә икән, ул минем өчен үзе бер дәрәҗә иде. Чөнки Гөлнара Ильясовнаның күрүе, белүе, тәкъдим итүе үзе үк дәрәҗә һәм үзе үк җиңү. Шулай. Ышаныч белдергән. Ышаныч белдергән. Ул миңа әйткән, "Иде алып бар әле" ди. Аннары ул миңа тәкъдим итте. ВКонтакте төркемендә берәр язмыш битләре алып бар әле диде. Һәм ул мине һәр даим мактап торды. Менә Гөлгенәнең нишләп подписчиклары бик күп исә, менә Гөлгенәне укыйлар, Гөлгенә эшли дип исемдереп тора торган редактор булды. Без бит заманында Гөлнара белән бер группада, Гөлнара Ильясовна бер группада эшләп киткән, укып киткән журналистлар, ул 3нче курста бездән читтән торып укый башлады да, ул безгә эшкә урнашты. Әмма шуңа карамастан да, менә ул мин алардан 2 яшькә бәләкәйрәк. Шуңа карамастан да, менә форсаттан файдаланып әйтәм, шундый яхшы җитәкче һәм шундый фикерле җитәкче, ул мин җитәкче дип галстук тагып, корсакка вартып йөргән күп кенә түрәләрнең біріне шертә торган хатын-кыз җитәкче, менә шундый җитәкче булырга. Мин килешәм, чөнки мин үзем дә бит Гөлнара Ильясовна кул астында Казан газетасында эшләгән идем. Булай да нидер уртак проектлар эшләгән, киңәш табыш иткәнем бар дип әйтү. Менә мин уйлыйм, журналистикага нәкъ Гөлнара Ильясовна кебек кеше кирәк. Журналистларны җыеп тота торган, эшләтә торган һәм менә бәлки мин игътибар итәм, кайбер җирдә күчереп алып кына куялар, сайтларны күзәтәм инде мин үзем өчен. Гадәттә районнардан без алырга тиеш. Районда күрдек, бер әйбине чыгарганнар, без аларны үзебезгә алып күрсәтергә тиеш. Алар бездән алып утыралар. Кай вакыт Ватаным Татарстан дип астка гына язып куялар, но анда күпме бассаң да ватанымга керми ул. Әйе, ссылка ясап кергән. Минем дә шулай булды. Менә ялгышмасам Татар Today дигән шундый бер төркем бар. Менә алар безнең H-ның менә 5 тапкыр Киевдә булган динер белән интервью эшләгән. Күчереп бастырганнар, дөрестән дә текст белән генә язганнар. Но бер караганда бу минем хезмәтем бит. Анда бер нинди гиперссылка булмагач, нигә миңа аның язуы, әгәр дә ссылкасы эшләмәч. Бу да бит инде безнең хезмәт, һәм безнең хезмәт белән алар шулай ук бит инде үзенә күрә әҗер ала. Менә ул күп кенә шулай мин кай вакыт үземнең
ниемне кисәтүләремне язам, инде ошамаган җирләрне язам. Бәлки алып куйган очракта безнең шәхси аккаунтка булса да ссылка куйсыннар. Но безгә бер 5-6 подписчик өстәле рәхәт бит инде укыйлар. Ул бит әгәр дә теге аккаунт сине ошамаса, ул сине китә барбер. Теге кемдер куйган дип кенә өстәлеп тора да. Мин үзем шәхсән шулай торам. Каядыр мактасалар бик каты, кирип карыйм, туйдыра башласа шәп китәм. Менә аннары әйткән бит блогерлык дип. Блогерлык ул, мәсәлән, мин инде Ленар беләсеңме, менә миңа күп кеше яза, син шундый тыныч кеше, шундый рәхәт кеше, тыңнарга рәхәт. Менә Аллага шөкер, мине Татарстанда хәйрия эшләремне беләләр бит инде. Менә Инстаграмдагы бер дә күзгә күз карашмаган, бары тик экран аша гына аралашкан кешеләр дә минем күңелемне аңлый башладылар. Бик зур рәхмәт алар әйтә. Игелекле эшләреңне белмидерик диләр. Рәхмәт сиңа диләр. Менә үсендерәләр. Менә мин аларны гомумән чит кешегә санамыйм. Минем шундый инде апаларым бар, анда берничә апалар. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Менә рәхәт икән ул. Виртуаль дуслар белән дә рәхәт икән. Алар бит инде юк әйберләр түгел. Шулай. Аларны каядыр мөслимгә барсаң да күрәсең. Алар сине кочаклап алалар, бит килеп таныйлар. Менә шунысы рәхәт. Әмма мин подписчик җыйым, кеше көлдерим дип әллә нәрсә төшерә яклап. Шома хәйләнеп йөрмисең инде. Юк, алай ул миңа бармый да. Мин иремне куйгалыйм. Мин карыйсыз бит инде. Иремнең кызык моментлары бик күп. Аның өчен маңгаеңа камера куйып җөрә кирәк. 2 тапкырдан яздыртмый ул. Аны теге электрип калсаң каласың, калмасаң юк. Ирем менә шаянрак кеше, кызык әйберләр куярга була. Иремне төшереп куям. Үзем инде кемгәдер ошыйм дип теге ничек әле? Әбиләр кия торган панталоннар, ничек әле ул? Панталоннар. Юк, алай түгел, икенче. Панталон. Уныттым шуның әйберен. Әбиләр штаны иде. Әйе, беләм, мин аны кагызында әйтәм. Панталон. Шулай менә. Әйе, панталоннар. Белмим, менә шуны әйе. Дөрес әйткәнсең, әйе. Белмим, менә шунда әйбер. Гөлгенә, син бит менә журналистикага әйләнеп кайтсак, блогерлыктан ватаны Татарстанда социаль өлкәне, димәк инде тормышның бөтен өлкәсен калышлый торган бүлекнең җитәкчесе бит, индеме? Социаль якка. Менә кайсы төрдәге кешеләр белән сиңа эшләү күбрәк ошый, һәм кайсылар белән менә кыенрак, мәсәлән, аңлашылмаучанлык күп була, кайсы өлкәдә? Менә мин һәр вакыт кешедә яхшылыгын күрәм, уңай ягын күрәм. Ул сиңа яшәк сүз әйтеп китсә дә, мин аны уйлыйм. Бу мин әйтәм, я иртә белән күңелсез хәл булгандыр моның белән, я моның гаиләсендә булайдыр, я тегеләйдер дип, мин һәр вакыт шулай дип уйлыйм да, ул кешедән барбер яхшы кеше ясап куям. Ни өчен дим, менә бер вакыт бер шулай Татарстанда билгеле зур ханымдан минем номерымны биргән бер апага шигырьләр яза икән ул. Гөлгенәгә мөрәҗәгать ит дигән. Кыскасы үзе кытылган инде. Теге миңа кушкан. Мин авыртып яткан вакыт, ул вакытта инде миңа легкий форма ковида диделәр әле күптән түгел генә. Бер айлык булган вакытта, димме? 1-2 айлык инде. Но минем бит инде уйлыйм, кешене, олы кешенең өенә барып, син белә торып, ковидыңны чәчеп җиреп булмый. Но мин Аллага шөкер 1-2 көндә аякка бастым, анда шундый ударный доз дарылар җип бердем, дәшкә барып утырдым. Ул апага аңлаттым. Апа, мин әйтәм, бераз авырып торам, мин сезгә килә алмыйм. И аннары шуннан WhatsApp'та килеп төште хәбәр. Минем бу тормышта мине бердән-бер хурлаган кеше, түбәнчелеккә төшергән кеше һәм мине мыскыл иткән кеше сез. Мин әле тыңлыйм, нәрсә яза икән бу дип матур сөйли дә, сез мине шундый хәлгә төшердегез. Сез үзегезне өстен куйдыгыз. Фәлән дигән. Менә җылап утыра торган исемез килде. Туктале, мин әйтәм. Теге апага голосовой яздырам яңадан. Апа, мин әйтәм. Сез мин сезгә берәү генә. Сез миңа ничәсең? Мин көндә сезнең кебек әбиләрне, апаларны күрәм. Но мин әйтәм, минем вакытым әле сезгә җитмәде. Вакытым җитәр. Мин сезгә әйтәм, менә мин әле башка язмалар куям. Безнең язмалар Тат медиа кушкан язмада бар. Кайсыдыр шара бар бит инде. Гәҗит бит инде резиновый түгел. Шулай. Шуны вакытлар мин әйтәм, менә алай бирсә, вакыты җиткәч, мин әйтәм, Татарстан ветераны да эшлим. Менә шунда сезнең шигырегезне керттермен дип аңлатам. Шуннан соң мин әйтәм, сез миңа алай ямсыз итеп язмагыз әле. Нигә ямсыз язасыз миңа дидем инде. Шуннан соң кайчан килим дип язды бу апа. Мин аны одна кич чакырдым, четверг килегез дип. Әле ул көнне килмәде. Бу тагындыр иде, мин тоже килмәдең дип тормадым инде. Икенче көнне килде. Матур гына сөйләштек, утырттым инде. Бүлмәдә кеше юк, бик әйбәт кенә сөйләштек. Шуңа утырды дагын.
Менә әле ярый Ленар шул вакытта шул апага ипләп кенә җавап биргәнмен. Кызы гомер буе авыру икән, бер кая да чыкмый. Улының тормышы барып чыкмаган, ире үлгән. Менә ул сезгә сөйләсәм, миңа авыр булачак, миңа психологлар шулай дип әйтте, димәк, киресен әйтә. Әлбәттә, башта бит инде гадәттә әйтәләр, менә кешегә сөйләсәң җиңел булып китә сиңа дип. Бу әби ничек бутагандырмы? Мин дим, менә кешегә сөйләсәм авыр була дип әйттеләр, ярамый дип әйттеләр. Апа, утырыгыз да сөйләгез, мин әйтәм. Сезгә җиңел булып китә яңа киресенчә дип инде дуслашып киттек. Шуннан бер-ике шигырьләрен чыгардым, рәхмәт әйтеп, җылый-җылый рәхмәт әйтеп килде. Менә шуңа күрә бар инде ул андый кешеләр, мәсәлән, менә бер прокуратурага жүреп, ләкләп, хат язып йөргән кеше гомер буе йөри. Мин генә үзгәртә алмыйм. Шунда очрак булды бер районнан, әниемә подгузник бирмиләр дип шалтыратты. Социаль фондка чыктык, 270 подгузникны әзерләп куйдылар. 6 декабрьдә уже тапшырасылар. Инде бу абыйга, инде миңа шалтырата, алып та булмый бит ул язганда. Шуны аңлатам, фәлән абый, менә сезгә 270 подгузник бирәләр. Сез шул вакытта барыгыз районга, шуны алыгыз дим. Хәзер ярар, шушыны хәл итеп бетердем. Бу миңа әйтә, минем бит машинам юк ди. Мин ничә табып кайтым ул 270 подгузникны ди. Аннар әйтә, анда бит электронный сертификат кирәк икән, карта кирәк икән. Мин алайттырмыйм, азуннан алырак шулар ди. Агнатып карыйм, мине дә тыңнагыз әле абый. Сезгә мен әйтәм, мир картасы чынлап та шулай ул хәзер. Менә теге подгузниклар, таяклар, коляскалар кирәк кешеләр өчен социаль фондка элек инде барып гариза язганнардыр. Хәзер электрон сертификат бирелә. Син аны электронна рәсмиләштерәсең, мир картасы ачасың да, сиңа определенный сумма картаңа төшә. Син шул картаң белән Озоннан заказ итәсең инде. Аның каталогы бар инде. Каян алып була. Һәм шулайтыр бердә мохтаҗ кичермичә генә, хәзер авыл кибетләренә дә кайта бит инде алар. Менә Минзәләдә калоприемник сорыйдыр Ибрапа. Мин аларга бик ярдәм итеп килдем. Иренә кирәк иде инде ул аны. Мин менә аның шулай әйбере бар име, Ленар, ватаным Татарстаннан дип шалтыраткач, икенче көнне үк теге әйберләр килә. Менә шундай әйбер бар. Менә подгузникта минутында гына табыла ул. Тукта, нишләп кеше үзе сораганда бирмиләр сиңа? Нишләп менә ватаным Татарстан аша әйттерергә кирәк? Менә шулай, менә мин дә аптырыйм инде. Әллә кеше сорап тормыйм икән, безгә киләм икән дим инде мин. Телефонны алмыйлар ди инде. Менә бездән дип шалтыратабыз, безгә әйтәләр инде, в течение 3 дней, 2 көннән бер көннән килә. Менә бу Минзәләдәге апага да хәлләрегез ничек дип шалтыраткалап алам инде буш вакытта. Алар да шулай тилмәреп ятмыйм икән дип шалтыраткан идем. Бездә бер яхшы кыз туры килде ди. Бүлектә инде районда ул аңлатты ди. Без хәзер шулай торып эшлибез, күрше авыл кибетенә кайта, бөтен әйберне алып барабыз ди. Менә кеше белеп бетерми, ул абый белеп бетерми, һаман кычкыра, һаман дәүләтне сүгә, һаман кемнедер сүгә. Мин әйтәм, тыңнагыз. Хәзер актык шиктә әйттем инде. Менә сез районга подгузникка барган көнне мин сезгә машина табып бирәм дим. Истәве. Авыл советы белән сөйләшәм дә, мин сезгә машина табып бирәм дидем. Но әнисе шалкы бит урында ята ди. Менә шулай дип тә әйтәм инде. Һәм нитеп илтеп җиткердеңме? Илтеп җиткерделәр. Әле менә контрольгә алырга кирәк. Понедельник хәбәрләшеп алырмын. Менә шундый моментлар да бар. Гөлгенә, син журналистикада барлыгы ничә ел инде? Журналистикада 2003 елдан бирле 21 елдан. Һәм менә шушы 20 ел эчендә менә синең фикерең буенча журналистика ничек үзгәрде һәм журналистиканың көче ни дәрәҗәдә үзгәрде? Менә Ленар, беләсеңме, журналистиканың көче кимәгәндер. Чөнки менә безгә Габделбар Газизовичлар әйтәләр, элек журналист районга килгәндә, патша киләмени көтеп торганнар. Аларга әле итен дә биргәннәр. Затлы рестораннарда ашатып, гостиницаларда кундырып, шундый эшле булган инде элеккеге журналист, рәхәттә йөргән, алар 4нче власть дип аталып үсте инде журналистиканы. Хәзер алай түгел инде. Хәзер районга барасың, Аллага шөкер, миңа түгел, менә башка кешеләрне әйтәм. Мин кая барсам да оч кайтмыйм. Бер чокыр шәемне эчәм, танышым да бар, дустым да, туганым да бар. Бар шундый журналистлар үзләре кафеларга киреп ашап кайталар, шәй ясап бирмәгән җирләрдә бар. Бар шундый хакимиятләр, журналистлар килә дип, табыннар әзерләп торучы да бар. Әмма безнең ватаным Татарстан журналистларының максаты без хакимиятләргә чыгып, безгә ниндидер тема әзерләп куйыгыз әле димибез. Без халыктан фикерне беләбез. Бу сәсви дәүләт газетасы. Янсы да шулай. Но менә без халыкка якынрак эшләргә тырышабыз. Без менә барабыз авылга керәбез. Авылда китапханәче, авыл мәдәният йорты директорыннан да яхшы белүче юк. Кем нинди нәрсә шундый темаларны табып
Алданрак белеп чыгабыз инде. Менә журналистиканың көче бетте, әмма яңалыклар күп килде. Журналистикада, мәсәлән, кайчандыр безнең белән эшләгән Илсөя апа Хәйруллина, Асия апа Юнусова, Люция апа Фаршатовалар, ул вакытта алар шундый эшләп итеп эшләгән журналистлар. Мин менә Асия апага күз сокланадыр идем. Мин студент чакта безнең бит мондай бер бар идем. Кәгазьдән укыйсына машинистка баса. Асия апа вообще менә теге бер нәрсә тотмыйча гына сөйләп утырадыр. Мин шокка. Менә текстын сөйли бит, башыннан сөйли, нокта ди, өтөр ди, әмма ди, менә шулай дип сөйли. Мин әйтәм, "Астагфирулла, кара" дип шаккатадыр. Үзебез Асиягә әйләндек. Шулай. Менә тегендә нахаду гына гәҗитне эшлибез. Бу бер җөмлә өстәрә кирәк дисең, өстисең дә җибәрәсең. Өстисең дә җибәрәсең. Теге китапка түгел, баш белән генә эшлибез инде. Әйтеп торып яздырулар, ул безгә дә барлыкка килми. Асия апага әйләндек без менә үзебездәген. Аннары журналистика хәзер йокламышлар журналистикада эшли алмый. Яшьләрнең күбесенә аннары хезмәт хакы диләр, име? Без бер дә хезмәт хакы уйламыйча киленгән мин гомеремдә дә акчаны беренче урынга куймаганмын. Ләкин сезнең вакытта заманасы башка төрле булган. Менә хәзер 2 көн саен кибеттә әйбер артанысы да бар. Безнең чорда җиткән инде шул акчаны җиткезеп яшәгәнбез. Әмма хәзерге яшьләргә күп акча кирәк, җиңелеш кирәк. Миңа үпкәли күрмәсеннәр. Ул телефон тотып кына йөреп тә акча эшләп булансы, дөрес бит инде. Журналистикада менә блогер ул сүзен әйтте, бу аның 24 сәгатьтән теге стористан юкка чыга да бетте онытты. Журналист сүзен әйтә, ул аны 24 елдан соң да җавап бирәсең син аңа. 24 сәгать кенә түгел. Гөлгенә әйткән диеп, аны укыйлар, сиңа ышаналар. Мин бит гөлгенә генә булып язмыйм, мин ватаным Татарстан дәүләт гәҗитендә утыручы журналист буларак язам. Шуңа күрә ялган язып, хайп эзләп, пиар ясап ята алмыйм мин. Кемнедер менә безнең максатыбыз ватан Татарстанда дәүләт гәҗите ул диләр инде безне. Анда бит инде шулай, моны укыйбыз. Без калган бер гәҗиттән дә ким түгел. Без аларны уздырабыз да әле. Менә беләсезме, мин язмышлар язам, мине шул кеше йыгылып укый торган гәҗит журналистлары шул героеңны бирә әле миңа, шуның номерын бирә әле миңа дип, миннән соң сорап язалар. Гөлгенә, әгәр дә менә син аның өчен акча аласыңмы? Нәрсә өчен? Менә кешегә син бит инде героең белән бүлешәсең. Бирм алмыйм инде. Менә әгәр дә син Мәскәү гәҗитләрендә эшләгән булсаң, менә анда бит менә шушы бүлешү героеңны алып, ул бит акчага эшләнә торган. Ансын белмәдем әле. Байысы көннәр алда икән. Юк, мәсәлән, хәтта Мәскәү журналистлары берәр кызыклы геройны табалар икән, менә монда Татарстанда һәм үзләренең килеп язарга мөмкинлеге юк икән, шулай журналистларны табып акчага яздыралар. Юк, гомумән мәгълүмат бит ул бик кыйммәтле информация. Шулай бит, ул без генә мәгълүмат дөньясында кайнагач, бөтен кеше дә белә һәм доступный дип уйлыйбыз. Без аны бер дә кешедән нитәм инде. Үзем язып чыккач беренче мин аны бирәм. Һәм бик горурланам. Димәк, бездән күрәләр, ватан Татарстаннан күреп яза бит бу кеше моны дигән дә мин бик риза булып бирәм. Тагын ватан Татарстан дигәч әйтәсем килә, кеше өйрәнгән, элеккечә законнар, дәүләт гәҗите ул, теге түрәләр укый торган гәҗит дип инде. Хәзер алай түгел ул. Мин ватаным Татарстанның җомгасының мин инде беләсезме, мин шуқар фанаттырмын. Мин аны башта язманы, аннары чыккач укыйм, аннары өйгә кайтып укыйм. Һәм укыган саен ул башка төрле кабул итә. Теге соңгач дип әйтик. Менә ул ватаным Татарстанның безнең җомгасыбыз бик суммаганы яздырып була, анда мәгълүмат шул кадәр күп. Анда менә бөтен әйберне тикшереп язабыз. Без бит юклар гына язмыйбыз. Например, ниндидер теманы алынабыз, бу якны тыңлыйбыз, теге якны тыңлыйбыз. Кемдедер батырып, менә шулай дип язган дип, теге хат изеннән дип тә эшләмиләр. Безнең журналистлар менә хат изеннән эшләгәндә дә бер фикерне беләләр, бу фикерне беләләр, уртак фикергә итәләр. Бер дә булмаса белгечтән әйттерәләр. Район хакимияттән хәл итү юлларын карыйлар инде. Теге яздым да кайттым да түгел. Халыкка һаман да ярдәм итү, һаман да булышу кебек бара инде безнең ул. Менә кеше генә белеп бетерми. 20 битендә дә 20 төрле әйбер таба торган гәҗит. Гөлгенә, мактау сүзләре аңлашыла, сине мактаучылар да, күчтәнәш китерүчеләр дә күптер. Шул вакытта менә шушындый изге эштә сүгүчеләр дә бармы? Журналист эшчәнлеген карасак та, блогер буларак та, син менә сүгәрлек бер караганда бер җиреңдә юк шикелле, ләкин андый кешесе бар бит, табыла бит. Мин бит инде беләсем, менә теге бар блогерлык дигәндә менә Instagramны алып баргач төрле фикерләр килә. Мәсәлән, менә минем әйтәсем килә, менә туганыңны күрсәтмисең, кемеңне күрсәтмисең. Менә
ул кеше теләми икенче мин аны күрсәтим. Мин аны беренчедән телефондагы хәтерен бетереп телефонны төшереп тә тормый ул кешене. Аңар вакытымны да рәмитмим. Кая матур итеп баса әле елмай әле дибейме. Мин лучше кем төшерә, шуны нахат төшерәм. Аннан тагын бер гадәтем бар. Эле инде постырып төшермим, мин төшерәм дә алам. Ничек бар шулай кабул итсеннәр инде халыкта. Теге бу кырые җыелмаган, бу кырыенда шашкы торган дигәсенә. Ничек төшерәләм, шулай төшерәм дә куям. Аннары блогерлык дип әйтә инде. Кеше төрле сүзләр язып була. Миндә бер-ике апа бар инде. Бер-ике апа бар миндә мәсәлән. Теге иремә карата да язып куялар инде шундый төркемле сүзләр була име. Әмма мин аларны үземчә хамандагын үземчә аңлыйм. Мин бу бәхетсез белән баш катырып утырыйм әле мин. Бер-ике ират бар иде әле бер. Ике ират бар иде, хейтерлар инде бу. Аларны өчердем кара спискка. Мин әйтәм, нишләп мин энергиямне сарыф итәсем, үзең күреп торасың, минем энергияма мохтаҗ кешеләр күп, минем ярдәмемә мохтаҗ кешеләр юк. Шуңа күрә мин әйтәм, буларга юк бар белән бу кешеләргә вакытны әрәм, жәллим мин алардан вакытны. Но мин былай әйтәләм, минем Инстаграмда бик күп язылучыларым. Алар барлыгы ничә мең хәзер? 16300 ничәдер ул име. Аларның менә берседән ачар түгел. Менә хәзер минем алар идеальный апалар, абыйлар, бик әйбәт, бик теге. Тәрбияләп бетердең инде барысын. Тәрбияләмәдем дә, алар менә шундый әйбәт кешеләр минем. Мин нишләптер менә ВКонтактеда бөтенләй гади халык. Мин аңлыйм инде ВКонтактеда авыл халкы, Инстаграмда шәһәр халкы булып карасаң инде шартлы рәвештә. Атохасын ябырылырлар әле. Юк, Инстаграм кимсетәсем килми, әмма теге Инстаграмда менә карап барам бит инде аеруча җырчыларга язган комментарий. Мин хәзер үзем комментарий калдырырга бик яратмыйм, әмма кеше язганга да ялып утырам әле мин. Миңа ошамый кешенең шәхси тормышына керүләре, һәм шәхесенә кагылулар, аеруча җырчылар. Менә монда тыңласалар, менә ишетсеннәр әле җырчылар, алар үзләре дә бәлки алар пиар өчен дип микән, үзләрен танылу өчен Инстаграмны кулланалар битдер инде. Менә алар артык тамашачыны үзләренә якын җибәрделәр. Һәм менә шул ботка шуннан килеп чыга ул. Аннары утыралар, икенче сторисны ачсаң, менә мине шулай дип яза, баласын ташлап йөри дип яза, ирен киткән дип яза, ире фәлән иткән дип. Соң үзе кеше шулай әйтә. Менә мин әйтәсем килә, безнең элек балачакта минем әти клуб мөдире булып эшләгәндә, Әлфия Авзалова киләдер. Хәмдүмә Тимергалиевалар безгә килеп, клубта җырлап, мин инде әйткәнем, бәрәңге, әни бәрәңге пешереп бирер ярып кына, тузлы кыярлар белән шуны ашарлар. Безнең идәндә яклап чыккан кешеләр алар бөтенесе. Әлмихәнәви Шайдуллин дигәнне дә беләм. Менә хәзер кейтерингта килмәгән хәзерге шикеллеме. Хәзер менә шулар артистның тормышын күрә дә кеше артистча булам дип, артистны үзе белән бер рәттән куя. Кешене дә кимсетәсем килми. Әмма менә кара элекке заманда артист белән төшкән фотоларны каян табасың? Алар сирәк кенә. Хәзер артист белән төшкән фотолар дөнья тулган. Алар аны бетерә дә ата инде. Менә шуңа күрә, әгәр менә шундый Инстаграмнарда әзрәк кенә арада нәрсәдер булырга тиеш дип уйлыйм мин. Кешегә карата мөнәсәбәт син дип эндәшмәсеннәр. Менә улай бер. Миңа түгел, җырчыларга. Син мондый, син тегендий, сез дип әйтергә кирәк. Барыбер дә ничектер сәхнәдә торган кеше ул инде биек тора синнән ничәдер баскыч, ул сине тәрбияләргә тиеш. Киресенчә мин эстрада буенча шулай дип әйтәсем килә. Унда хөрмәтле тамашачылар инде бәлеш исләре керә башлады, шуңа күрә безгә әңгәмәне инде эшләп куярга кирәк дигән сүз, ләкин минем Гөлгөнәгә бер тапшырасы әйберем бар. Менә бу әйберне мин үз кулларым белән эшләдем. Мин аны инде социаль челтәрләргә күрсәттем, бу әле сатуга бер файда чыкмады. Ләкин бу сиңа икенче экземпляр эләгәчәк. Беренчесен без инде тамашачылар әйтче төркеменә язылучылар арасында уйнатачакбыз. Ләкин кулга килеп кергәне бу сиңа булачак. Бу менә шушындый 58 трек язылган шушындый банка бар, әйме? Менә аның эчендә төрле тема, сәламәтлек, мәхәббәт бар. Менә ачасың, укыйсың һәм үзеңә шундый бер энергия аласың.
Мәсәлән, анда бар өеңдәге иң усал җан иясе кактус кына булсын. Мәсәлән, оппак бәхетләр телим. Төрле һәм менә монда открыткасы да бар. Әгәр дә теге телисең, мин махсус бер нәрсә язмадым аның эченә, бәлки Гөлгенә башка кешегә бүләк итәр. Бирмим. Менә көненә бер әшәр чыгарсаң 2 айга җитә дигән сүз. Монда әле сагызы да бар. Ватаным Татарстан чыгарган файдалы Ой, календарьны бирәм. Әнигә бүләк итерсең. Рәхмәт. Бу менә 2025 елга. Моны әгәр дә алучылар булса, каян алырга мөмкин? Миңа язсыннар инде. Сиңа Сан язсыннар. сатып бирәбез, бигәс калды. Бик зур рәхмәт. Гөлгенә, традицион сорау, сиңа менә безнең татар теленең кичәләчәген ничек күз алыйсың һәм татар теленең үсеш юллары нәрсәдә? Мин Ленар беләсең, шул кадәр оптимист кеше. Мин тел бетә дип курыкмыйм. Мин ватаным Татарстанның 100 ел элек язылган гәҗитләрен караган идем. Юбилей вакытында. Ул вакытта да хатлар килгән. Телебез бетә, тел бетә, гәҗитләр бетә дип язылган булган. Ул һәр чор саен кабатлана торган әйбердер. Тел югалмас дип уйлыйм. Без бар бит әле. Безнең балалар татарча, саф татарча сөйләшә, аларга біз тырышабыз, һәр гаилә үзе тырышырга тиеш. Тел бетә дип утырга кирәкми. Аны телне кемдер сиңа өйрәтергә тиеш түгел. Гаилә өйрәтергә тиеш. Менә без чытыртап татарча сөйләшеп торган буган, без үзебезнең балабызны татарча өйрәтәбез. Алар татарча уйлап үсә бит инде. Димәк, әле безнең өметле дип уйлыйм мин киләчәк. Бетә дигән уй белән яшәмим, чөнки мәктәпкә дәгән ниндидер башка кешегә дә, депутатларга да кемгәдер өметләнеп торырга кирәк түгел, үзеңнән башларга кирәк. Быел мин Ватаным Татарстан уздырган күп кенә проектларда язмалар әзерләдем, үз илемдә үстелем дигән. Менә шул проектларда да аңладым мин, һәр нәрсә үзеңнән тора. Һәр милләт үзе тырыша, без дә тырышырга тиешбез. Татарлыгыбызны саклап калу үзебезнең кулыбызда. Амин. Шулай ничек дип татарлар әйтәләр, фәрештәләрнең амин дигән чагына туры килсен. Гөлгенә вакыт тапканың өчен, теләк булганың өчен шушы Әнкәй табылган сәхифәсенә дә материал эшләргә, шушы әңгәмәгә дә бик зур рәхмәт. Бер максатка хезмәт куябыз. Без синең белән бер көймәдә, менә безнең көймәдә утыручылар саны мөмкин кадәр күбрәк булсын, артсын, шушы дус булыйк, бердәм булыйк, бергә булыйк, шушы әңгәмәне караганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Гөлгенәгә дә кушылыгыз, әйтче проектларына да активлык күрсәтегез. Бүгенгә без сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.